Күзегез белән күргән, колагыгыз белән ишеткән һәр әйбергә дә ышанмагыз. Хәзер аңлатырбыз. Сәлам, мин Фиона, һәм мин Америкадан. Мин журналист, Нью-Йоркта яшим. Yes, that's me. Әйе, бу мин һәм минем тавышым. Ләкин минем исемем Фиона түгел, мин Америкадан да түгел, һәм мин Нью-Йоркта да яшәмим. Бу видео deepfake, ягъни тирән фейк. Мин аны берничә минутта ясап ташладым. Deepfake видеоның тагын бер үрнәге. Some people are losing their minds because the video below would be AI generated. I'm also a deep fake. This one was probably Монысын фейк дип тану бераз авыррактыр. Чөнки бу фейк видео түләүле сервиста сыйфатлырак итеп эшләнгән. Deepfake'лар ясалма фәһем ярдәмендә барлыкка килә. Аларның максаты чын шәхеснең копиясын ясау. Бу шактый куркыныч нәрсә, бигрәк тә зур сайлаулар яки төрле низаглар вакытында. Deepfake'ларын җәмәгатьчелек фикеренә йогынты ясар өчен, җәмгыятьтә фетнә чыгарыр өчен, кемнеңдер исемен тап төшерер өчен, хәтта акча урлау өчен дә ясарга мөмкиннәр. Борчу тудыра торган тагын бер ягы порнография. Интернеттагы deepfake'ларның 98% шуңа бәйле. Ә сезгә бу ничек кагыла аласың? Гадәттә deepfake'лар сәясәтчеләр һәм төрле йолдызларга зыян китерә, ләкин аның зарары гади кешеләргә дә була ала. Мәсәлән, сез эшли торган оешма ширкәттә җитәкчеләрнең берсе көтмәгәндә генә сезгә видеодан шалтырата һәм нидер эшләргә куша. Моның deepfake булуы бик мөмкин. Deepfake'ны ничек танып буласың? Сөйли торган кешенең күзләренә игътибар итегез. Видеоның сыйфаты һәм төзеклегенә күз салыгыз. Кулларга да игътибар итегез. Тавышның динамикасын тыңлагыз. Ул табигый яңгырыймы, әллә сәеррәкме? Видеоны әкренәйтеп уйнатыгыз. Алай итсәгез, монтаждагы хилафлыкларны күреп алырга мөмкин. Һәм әлбәттә видеода яңгыраган мәгълүматны тикшерегез. Кимендә 2 ышанычлы чыганактан раслатыгыз.